Аю білегіне ышана, әдәм біліміне ышана, дейлі халық мәкалінде. Бүгінгі ойыныбызда да білімлеріне нық ышанған оқушылар кішісін аша. Олардың өздері білен танышық, Алсу һәм Эльвина кенділер бізге бүгін қайсысы күшлері, қайсысы білімлері екенін ақыл батыл ойыны көрсетілі. Әйдәгіз әлі өздері білен танышық, қайырлы күн қызлар. Исәмісіз. Эльвина, сенен башлайбыз. Мен Дятва Эльвина, Соба районы Сәйетлі балалар мәктәбінің 6-шы сынып оқушысы. Мен тігірге, шегірге яратам. Сәлем, менің исемім Алсу. Мен 2-ші татар гимназиясының 7-ші В сыйныфында оқыйм. Мен айырыша география һәм биология фәннәрен ошатам. Шулай ук мен рәсем ясарга яратам һәм киләчәктә врач буласым килә. Яхшы. Сезнең белән таныштык. Беренче этапта сезне яхшы яктан күрсәттегез. Балларыгыз югары иде, әмма бүген нинди баллар куярсыз икән, нинди балларга ия булырсыз икән, вакыт күрсәтер. Сез әзерме? Әйе. Бераз майылмайдык һәм уенны башлыйбыз. Birinci turumuz bizim özgərişsiz qaldı. Şulay sizə 3 soru hazırlab qoyulgan, cavab variantları verilgan. Cavablarınızı özünüz bəyəlisiniz. 0-dan alıb 10-a qədər cavabınız dürüst ikənində bal sizin hesabınızda bulan, yox ikən bal ümumi hesabdan olunur. Bunu siz biləsiniz. Şuna görə etəqiz birinci sorumuzğa köşəbiz. To'qliqli maddələrini to'plagan yoralgı halindagi o'simlik ol нәрсә? Sorumuz şulay deb yangırayıb. Alsu birinci bulub sen cavab verirsin. Neçə bal qoyasın? 10 bal qoyarım. Yuvarı baldan başladı Alsu. Elvina sen? Мен 9 bal qoyam. 9 bal qoydu Elvina. Aferin, cavab variantlarını təqdim etəm. Bəbək, ırlıq, sabaq, yafraq, biri. To'qliqli maddələrini to'plagan yoralgı halindagi o'simlik нәрсә була? Мен бәбәк дигән вариантны сайлыйм. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Элвина, син? Мен ырлык дип уйлыйм. Аңлата аласыңмы җавабыңны? Чөнки ырлыкта беренчедән үсемлеккә кирәкле ашамлыклар, эндосперм дигән әйбер анда бар ырлык эчендә. Һәм үсемлек үздән шуның эчендә үсеп килә. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. То'qliqli maddələrini to'plagan yoralgı halindagi o'simlik ырlıq дип атала. Алсу безнең кызганычка каршы ялгышты, ләкин гәйфне төшермибез. Әле безнең турлар башланды. Дәвам итәбез, икенче сорауга күчәбез. Нинди бәрелеш нәтиҗәсендә Идел буе Болгар иле мөстәкыйль дәүләт булудан туктый. Халкы монгол ханнарына ясак түләп тора башлый. Бу сорауга беренче булып Эльвина җавап бирәчәк. Ничә бал куясың? 10 bal qoyам. Кабул иттем. Алсу, син? 10 бал qoyam. Кабул иттем. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1223 елда монголларның Кыпчак далаларына бәреп кирүеме, Сүбәдәй армиясының Идел буе Болгар дәүләтенә үтеп кирүеме, 3нче вариант Җаек елгасындагы бәрелеш, 4нче вариант 1235 елдагы Батый походы, 1232 елда монголларның Биләргә килеп җитүе. Эльвина, син җавап биргә әзерме? Минемчә 1235 елдагы Батый походы, чөнки иң беренче башта 1235 елда Җиңгиз ханның оныгы Батый барлык Европа буенча поход үткәргә хәл итә. Иң беренче булар Болгарга керәләр һәм шулай итеп алар аны үзеннән бәйле итәләр. Эльвина, син тарихны бик яхшы беләсең ахрысы. Яратасың? Әйе. Бу сорау сиңа җиңел булды, ләкин җавабың дөресме юкмы икәнен бераз насылрак беләбез. Бәлки син ялгышкансыңдыр. Алсу, сине тыңлыйбыз. Мин дә Эльвина шикелле уйлыйм. 1235 елда Батый походыннан соң бу булып чыкты. Әйе. Дөрес, чыннан да, нәкъ менә шушы Батый походыннан соң Идел буе Болгар иле мөстәкыйль дәүләт булудан туктый, аның халкы монгол ханнарына ясак түләп тора башлый.
Aferin, dürüst cevap verdiniz. Devam etamiz. Şiratdagi so'rovimiz jumla kesaklari bilan bog'liq bo'ladi. O'quvchilar, nima jumla kesaklari bo'ladi? Hal, o'yrg'ish, Iya, Tamamlıq. xabar. tamomlab. Yaxshi, xabardor ekansiz. So'rovimiz yengillardan necha ball qo'yasiz? U bulayroq yangraydi. Jumlada ism bilan bildirilgan kesakni oshiqlab kelib, predmetning turin, belgisin yoki isabin bildirgan jumla kesagi nechik ataladi? Bu so'rovga birinchi bo'lib Alsu javob beracak. Min 10 ball deb belgilayman. Elvina, Undan 10 ball deb berim. yaxshi. Hozir javob variantlarini taqdim etaman. Ayirg'ish, tamomliq, iya, hal, xabar. Alsu, javob bera olasizmi? Menimcha u ayirg'ish jumla kesagi. Ayirg'ish nima so'rovga javob beradi? Nindi qaysi so'rovlarına javob bera, ul predmetning tasvirlanishini ham bizning tilimizni motorlay. Sening fikrlarini angladim. Elvina, sening javobing? Menda olsa bilan kelisha, menimcha bu o'yrg'ish. Chindan da ayirg'ish jumlada ism bilan bildirilgan kesakni oshiqlab keladi. Afarin qizlar. Birinchi tur deb ko'nglim bo'ldi menga qolsa. Birozgina yog'ishsak ham ziyon yo'q menimcha. Kelasi turlarda o'q yetirsin. Ikkinchi turimiz bizning o'zga bo'lacak. Bugun biz sizga faktlar, tezislar hazırlab qo'ydik. Sizga ular oralaridan durustini so'ylashga kerak bo'lacak. Birinchi bo'lib aydagizlar nendek faktlar taqdim etildi ekan shularni borlab chiqing. Birinchi fakt. Jirak jemish og'ochlaridan qobiq odatda 6-8, yukada 10-12, imanda 25-30 yildan so'ng borliqqa keladi. Qo'y bir og'ochlarda qobiq butunlay borliqqa kelmaydi. Ikkinchi tezis. Hikoya u xalq ovoz ijodi asari. Uchinchi tezis. Rossiya Federatsiyasining davlat flagi oq, qizil, sariq tuslardagi 3 tega zo'rliqdagi polasadan turgan to'ri pishmoqli to'qimadan iborat. To'rtinchi tezis. Rimning birinchi podshosi Romul bo'ladi. Ham beshinchi tezis. Qo'shiluvchilarning o'rnini alishtirganda sonlarning summasi o'zgarmaydi. Bosh ham yashin kesaklardan turgan jumla jinoq jumla deb ataladi. Birinchi bo'lib bu so'rovni birimni Elvina sen o'tarsan. Necha ball qo'yasan? Maksimum buncha 10. 10 bo'lgan. 10 ball qo'yar Elvina, Alsu. 10 ball qo'yam. 5-tezis qo'shiluvchilarning o'rnini alishtirganda sonlarning summasi o'zgarmay turgan tezis durust deb o'ylayman. Demak, qo'shiluvchilarning o'rnini alishtirganda sonlarning summasi o'zgarmaydi. Yaxshi. Qabul etdim. Alsu, sen endi bu tezisni hozir so'ylay olmaysan? Aya. Menim durust tezis deb men 4-sini o'ylayman. Ul Rimning birinchi podshosi bo'lib Romul bo'ladi. Romul bo'ladi. Aferin, durust söyleysiz. İkisinde tezislari durust. Qolgan 4 tezis yanına tag'in 2 tezisni istaymiz. Tanlaymiz. Yirtqich gumbalarning tuzilishi tuproqda tiriklik etuvchi vaq so'lshanlarni tutuga joylashgan. Ham tag'in bir tezis. Avstraliya eng kichkina materik. Bu yo'li birinchi bo'lib Alsu javob berishak. Nechashar ball qo'yasiz qizlar? 10 ball. Sen 10 qo'yasan. Unda 10 qo'yam. Sen de 10 qo'yasan. Hozir aydagi javob berishga hazırlanamiz endi. Alsu, sen javob berishga hazırmi? Aya, hazır. Tanlaymiz. Men Avstraliya eng kichkina materik deganni durust deb so'yladim. Durust deb sanaysan. Aya. Eng zo'ri seningcha? Eng zo'ri ul Yevroziya materigi. Yarim. Tekshiramiz. Elvina. Jirak jemish og'ochlarinda qobiq odatda 6-8, yukada 10-12, imanda 25-30 yildan so'ng borliqqa keladi deb o'ylayman. Ikkinizga da 10 ball. Tezislaringiz durust bo'ldi. Davom etamiz. Tag'in 2 tezis istaymiz. Zodiak yulduzliklari 12 yulduzlik. Sir tutmas adabiyotning Rizida Valiyeva yozgan. Javob variantlarini sizga taqdim etdik. Nechashar ball qo'yasiz? Men 10 ball qo'yam. Elvina 10 ball qo'yam. Menda shulay 10 ball qo'yam. Qabul etdim.
Эльвина жауап беруге әзірме? Иә. Тыңдайбыз. Меніңше зодиак йылдызлары барлығы 12 йылдызда орнашқан. 12 йылдыздық деп ойлайсың сен? Нәрсе белән бәйле екенін білесіңме? Иә. Һәр кешенең туган аена төрле зодиаклар йылдызлар куена. Қойылған. Яхшы. Алсу, Әсел? Мин йырткыч гөмбәләрнең төзелеше турындагы тезисны дөрес дип уйлыйм. Йырткыч гөмбәләрнең төзелеше туфракта тереклек итүче вак суалчаннарны тотуга җайлашкан дисең. Әйе. Афәрин, икегез дә дөрес җавап бирдегез. 10 балл. Ничек бу тур буенча тәэсирләрегез сезнең? Бу тур бик кызыклы булды һәм үзеңне төрле сфераларда сынарга бик тә кызык булды. Яхшы. Әйдәгез, башка сфераларда үзебезне сынап карыйк. Төгәлрәк әйтсәк, әдәбият өлкәсендә. Чөнки 3нче турыбыз безнең әдәбиятка багышланган. Дәвам итәбез, 3нче турны башлыйбыз. Бүген сезгә әдәбият өлкәсеннән Габдулла Тукайның иҗатын искә төшерергә кирәк булачак. Һәр кайсыгызга да Габдулла Тукайның шигырьләре әзерләп куелган. Габдулла Тукайны кем икәнен беләсездер инде. Әйе, әлбәттә. Танышыйк аның белән. Кем ул? Габдулла Тукай ул танылган татар шагыйре, 1886 елның 26 апрелендә туган һәм 1913 елда вафат була. Шул әзенә гомумән ул бик күп шигырьләр һәм әкиятләр язып калдырган балалар өчен. Афәрин, шундый шигырьләрнең икесен сезгә бүген тәкъдим итәбез. Габдулла Тукайның кызыклы шәкерт шигыре Эльвина сиңа булыр. Габдулла Тукайның бала белән күбәләк шигыре Алсу сиңа булыр. Әзерме? Алсу, синнән башлыйбыз. Демәк, Габдулла Тукай бала белән күбәләк. Габдулла Тукай бала белән күбәләк. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын якты кем булганда, иркәли һәм сия, кояшның яктысы аш буладыр миңа, чәчәкләр хуш исе. Ничә сүз төшеп калган? 4 сүз. Төшеп калган һәм син аларда бик дөрес әйттең. 4 балл синең исәбеңдә. Афәрин. Эльвина, сине тыңлыйбыз. Габдулла Тукай кызыклы шәкерт. Әйдәле Акбай, иренсен, арт аягын берләтер. Аума, туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың булай син? Мин бит әле кичкенә, мин туганга тик 2 айлап булыр яшь кенә. Синдә ничә сүз? 4. Шулай 4. Афәрин. Бик дөрес сүзләрен таптыгыз. 4 балл һәр кайсыгызга да. Шуның белән 3нче турыбыз тәмам. Кызлар, 4нче турны һәр кайсыгыз белән аерым-аерым уйнаячакбыз. Инде сезгә 4нче турда 4 тема әзерләп куелган. Алар белән таныштырып үтәм. Гөмбәләр, саннар, туры почмаклы параллелепипед һәм вулканнар. Темалар шулай яңгырый. Эльвина безнең баллар исәбе буенча бераз гыналда бара. Шуңа күрә аның өстендәге ул беренче булып теманы сайлаячак. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин туры почмаклы параллелепипед темасын сайлыйм. Ихтыярың. Мин беренче теманы, саннар дигән теманы сайлыйм. Саннарга яратасыңмы? Саннарга, әйе. Яхшы, әйдәгез, саннар темасын сайлыйк. Туры почмаклы параллелепипед соравында сиңа 4 сорау әзерләнгән. Һәр берсенә 4 җавап варианты. Һәр бер җавабың өчен сиңа 5 балл. Шуңа күрә максималь балл 20 булачак. Син әзерме? Әйе. Димәк, беренче сорау Эльвина игътибарлы бул. Туры почмаклы параллелепипед өслеге ничә туры почмаклыктан тора? Җавап вариантлары 4, 6, 5, 8. Минемчә туры почмаклы параллелепипед 6 туры почмактан тора. Сен параллелепипедны күз алдына китердең инде. Һәм 6 туры почмаклыктан тора дип саныйсың. Һәм син дөрес саныйсың. Шуннан да туры почмаклы параллелепипедның өслегендә 6 туры почмаклык. Дәвам итәбез, икенче сорау. Барлык үлчәмнәре бер төрле булган туры почмаклы параллелепипед ничек атала? Игътибарлы бул. Квадрат, куб,
ромб әйләнә. Минемчә, барлык өлчәмнәрдә бер төрле булган туры почмаклы параллелепипед ул күп. Афарин, синең фикерләрең бик дөрес. Дәвам итәбез. 3нче сорауга күчәбез. Туры почмаклы параллелепипедның күләм формуласы. В тигез А тапкыр Б тапкыр С. В тигез Аның кубы. С тигез А тапкыр Б. П тигез А плюс Б плюс С. Минемчә, туры почмаклы параллелепипедның күләм формуласы В тигез А тапкыр Б тапкыр С. Шуннан да туры почмаклы параллелепипедның күләме нәкъ менә шушы формула буенча табабыз. Һәм соңгы 4нче сорау. Һәр кайсының ягы 1 см булган 19 кубтан торган фигураның күләме күпме булыр? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1 см куб, 19 куб сантиметр, 20 куб сантиметр, 38 куб сантиметр. Демәк, һәр кайсының ягы 1 см булган 19 кубтан торган фигураның күләме күпме булыр? 19 сантиметр кубта. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Алсу, мин сиңа 4 сорау әзерләп куйдым. 4 сорауга 4 җавап варианты. Һәр бер җавабың өчен сиңа 5 балл куелачак. Яме? Ярар. Киттек. Беренче сорау. Сан предметның нәрсәсен белдерә? Җавап вариантлары: билгесен, исәбен, хәрәкәтен яки санын. Җавап вариантлары тәкъдим иттем. Синең җавабыңны көтәм. Сан предметның нәрсәсен белдерә? Минемчә, сан предметның исәбен белдерә. Нәкъ менә шулай. 6 саны нәрсәне аңлата? Икенче сорау шулай яңгырый. Җавап вариантлары тәкъдим итәм. Атнадагы көннәр, үрмәк күч аяклары, җир йөзендәге материклар, ел фасыллары. Минемчә, 6 саны ул җирдәге материклар санын белдерә. Җирдә, димәк, 6 материк дип саныйсың син. Дөрес саныйсың, җирдә чыннан да 6 материк. Дәвам итәбез. Татар халык мәкале ничә кат үлчәргә куша? 5, 3, 7, 11. 7 тапкыр үлчәргә куша. Искә төшерә аласыңмы мәкалне? 7 кат үлчә, 1 кат кис. Нәкъ менә шулай. Афарин. Һәм соңгы 4нче сорауыбыз. 100 ел икенче төрле ничек әйтелә? Ширек гасыр, эра, 1 гасыр, 2 гасыр. 1 гасыр дип әйтелә. Шуннан да 100 ел икенче төрле 1 гасыр дип әйтелә. Афарин. 4 сорауга да дөрес җавап бирдең. Миңа калса бүгенге уен бик күңелле булды. Чөнки кызлар үзләренең өстәмә сорауларга да җавап биреп, бик кызыксынучан һәм бик күп белүләрен күрсәттеләр. Киләчәктә мин сезгә уңышлар телим. Бәлки сезне киләчәктә тагын күрешербез. Үзегез уеннан канәгатьме? Әлбәттә. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Мин бу уенда катнашканыма бик шат булдым, чөнки үземне төрле фәннәрдән яңадан сынап карадым. Мин бу программада катнашуыма бик шат. Минем өчен ул бик күп яңалыклар бирде һәм минем алда да бу уенда катнашасым килә һәм сезгә дә тәкъдим итәм. Бу чыннан да бик кызыклы һәм мавыктыргыч.